Ең популяр татар язучысы Зифа Кадировның китаплары сөендерәде, көендерәде, шатландырады, рухландырады. Аның әсәр геройларын була яратырга, була яратмаска. Иң мөһиме, берәүне дә битараф калдырмыйлар. Әйтче, Зифа Кадировның бөтен китапларын бүләк итә. 8 китап 8 төрле хис өйрәмәсенә алып кереп китә. Конкурста һәркем катнаша ала. Шартлары бик җиңел. Моның өчен Әйтченең ВК-дагы һәм Телеграмдагы төркемнәренә язылган булырга кирәк. Икенчедән, менә шушы баннерга перепост ясарга, ягъни үзеңнең страничкага күчереп бастырырга. Өченчедән, Әйтченең ВК-дагы төркемендә шушы баннер астында катнашам дип язарга. Дүртенчедән, катнашам дип язганнан соң ике дустыңны билгелә. Күбегез хата җибәрә һәм дусларын дөрес билгеләми. Карагыз әле менә экранга башта җыясыз собачка, ягъни этчекне. Аннан соң сезнең дуслар исемлеге килеп чыга. Менә шушы килеп чыккан исемлектә я үзегезнең дуслыгыгызны билгелисез, яисә шушы исемлектәгесенә төртәсез һәм килеп чыгарга тиеш активная ссылка, ягъни сезнең дуслыгыгызның исеменә баскач, аның страничкасына гиперссылка булырга тиеш. Дусларын дөрес билгеләмәгән кешеләр конкурста катнашмый. Әгәр дә хаталы җыйгансыз икән дусларыгызны, яңа баштан дөрес итеп билгеләгез. Килештекме? Конкурста актив катнашыгыз. Бер җиңүчегә Зифа Кадировның бөтен китапларын бүләк итәбез. Уңышлар сезгә!